Елга буенда гадәти булмаган җанлылык, һәр тарафта күңелле җырлар яңгырый, әрле-бирле кешеләр йөгерешә, сәүдә рәтләре гөрли. Күргәзмә мәйданнарында аеруча ыгы-зыгы. Бүген монда Кабакбай 2018 республика фестивале уза. Моңа кадәр район күләмендә барган бәйрәм быелдан тагын да киңрәк колаш белән оештырыла. Хәзер Собага Татарстанның теләсә кайсы почмагыннан иң зур кабак үстерүчеләр килә ала. Кабакбайның максаты районнарны берләштерү, милли сәнгатебезне бүлешү, эчке туризмны үстерү, актив яшьләрне барлап, аларны авыл тормышына якынайту. Менә безнең Саба районында бик әйбәт традиция бар бит инде. Biz şuşu köz aylarında matır oynaytırıp şuşu bizning rayonda bula turgan mına Kabak bayramı uzdurabız. Bu yıl indi күрәсез, biz azraq o'zgartib qaradik. Boshqa yillarni bizning binada o'tayı. Bu yil biz mına şuşu yangi düzülüp o'ta turgan nabережный yig'izda o'tkәрib qaraymiz. Җитәкчеләребезнең матур котлауларыннан соң бәйрәм ачык дип игълан ителде. Оештыручы шәхси эшмәкәр Тамшыгөл Вәлиев җитәкчелегендәге төркем халыкка бик тә кызыклы мавыктыргыч программа әзерләгән иделәр. Мәйданда оста куллар, уен, матурлык, күңеллелек, тәмле, уңыш аллеясы, релакс, олимпия спорт аланнары эшләде. Һәркем үзенә хуш килгәнне сайлап, шунда күңел ачты. Бик матур оештырганнар, рәхмәт, бик матур, күңелле. Шулай дәвам итсен. Саулык, сәламәтлек белән киләсе елныкында күрергә насип булсын. Кабакларны бик матур итеп ясаганнар, бизәгәннәр, чәчәкләр итеп бетергәннәр кабактан, бик матур. Халык тырышкан. Тырышканнар. Яратасызмы, әйберләр әзерлисезме? Кабакны бик яратабыз, кабак бик файдалы. Пешерәбез, боткасын да пешерәбез. Әлхәмдүлиллаһ. 2 жыл элек бары етегендә эштә вакытта. Монда юк түгел, монда бер хикмәт матур шаккаткыч. Быелгы бәйрәм бик үзенчәлекле, былтыргыга караганда, башка елларга караганда бигрәк тә матур. Рәхмәт җитәкчеләргә, оештыручыларга, план коручыларга, барлык халыкның да күңеле шат, бик күңелле, погодалар да яхшы, бик зур рәхмәт барсына да. Мәйдан түрендә бүген кабак тантана итте. Һәм кабаклар гади түгел, төрле кыяфәттә. Әби, бабай, кыз, малай, кәҗә, сарык, шүрәле, кыскасы без белгән төрле әкият геройлары. Хәтта тулайын бер төзелеш биналары. Фестивальгә авыл җирлекләре, мәктәп балалар бакчалары, мәдәният йортлары коллективлары җитди карап, ныклап әзерләнеп килгәннәр. Байлар сабасының шоколад балалар бакчасында эшләүчеләр ел сайын ниндидер яңалыклары белән аерылып торырга тырышалар. Бүген мәсәлән, алар килгән кунакларны тере фотозона белән шаккатырып, кабак сыгынтысы, ягъни кабак суы белән сыйладылар. Ел сайын безнең сабабызда шаулап, гөрләп кабак бәйрәме үтә. Чөнки безнең районыбыз башлыгы Рәис Нургалиевич бик иҗади, хыялый, креатив шәхес. Шуңа да инде мондый чаралар ел дәвамында безнең сабабызда бик күп оештырыла. Без бүгенге кабак бәйрәменә үзебезнең бик күп пешерелгән ризыкларыбыз белән килдек. Безнең тере фотозонабыз бар. Ул безнең стель формалы эшләнгән итәге, аның җәелеп китеп, уртада кунакларны үзенә дәшеп тора. Һәм фотозонабыз бар. Кул эшләмәләре белән чыгып килдек бүгенге бәйрәмгә без. Кабак сулары ясадык, чөнки кабак суы бик файдалы бөтен организмга. Без аны тәкъдим итәбез. Кунакларга рәхим итегез. Шуннан да кабак суының файдасы фәнни дәлилләнгән, сихәте өйрәнелгән. Ул бөер, бавыр авыруларына каршы тора ала торган эчемлек. Аны шулай ук тынычландыру чарасы буларак матдәләр алмашы бозылудан, тазарудан һәм шикәр диабетыннан киң кулланалар. Менә шундый тәмле кабак суыннан өлкәннәребез аеруча яратып авыз иттеләр. Без монда Сабада монда бәйрәмдә булган юк, әле безнең инде поскромнее булайында, ондай кишермәдә үзебезнең. Ну, монда набережныйда, конечно, матур, ну, көне дә әзрәк җылырак булган булса, вообще прелесть булган булыр. Тыквенный сок, прям прелесть. Шикарный сок. Это, между прочим, витамины долголетия. Булар молодости, долголетия. Булар гомерне узун айта торган сок бул. Ишегез дуслар. Фестиваль удался, удается. Все такие люди ходят радостные. Ой, нет слов. Одни эмоции. Вот мы здесь только что выступили, еще будем петь. И ждем, что на следующий год нас снова пригласят, и мы с удовольствием приедем и будем петь и пить тыквенный сок. Пейте тыквенный сок.
бодрость и радость вам на всю оставшуюся жизнь. Байлар сабасының Кыңгырау балалар бакчасы коллективы быел өстенлекне камыр ашларына биргән. Оста куллы хуҗабикәләр кабактан бик күп төрле тәм-томнар әзерләгән. Көзнең бар ямен үзенә кулашлаган фотозоналарында күпләр бик яратып истәлек фотолары төште. Biz бүгенге кабак бәйрәменә бик ныклап әзерләнеп килдек. Бу бәйрәмгә башта үзебезнең бакчабызда выставкалар, күргәзмәләр ясадык. Аннары инде менә шушылай итеп күмәкләшеп, бөтенебез әтиәниләр ярдәме белән шушылай итеп бик күп итеп тәмле ризыклар алып килдек. Ә менә бу саткан кабартмаларның, бәлешләрнең акчасын без ярдәм йөзеннән дип эшләдек инде. Аделинага дип күчерәбез. Ә менә бу кабактан үзенчәлекле композицияләрне Тургай балалар приюты тәкъдим итә. Алар Казан каласының истәлекле урыннарын кабаклар аша чагылдырырга тырышканнар. Балалар белән, эшчеләр белән бик тырышып, менә бу елгы чемпионат узды инде безнең, чемпионат мира по футболу Казан шәһәрендә. Шуңа бик күп кунаклар булды. Һәм инде ул килгән кунаклар менә безнең Казанның истәлекле урыннарында ниләр күрделәр икән, менә шуларны безнең күрсәтәсебез килде монда. Бу инде Казан арена, Кремль, Кул Шәриф мәчете, бик матур композициялар әзерләделәр. Бу кабакларны җәй буе балалар үзләре тырышып үстерделәр. Һәм инде әзерләүдә дәген бик тырышып катнаштылар. Көзләрнең дә үз яме, соры караңгы төсләр белән күзалланган көз бүген чын мәгънәсендә төсләр чуарлыгында тантана итте. Моны айруча да фотозоналарда күреп булды. Югары утар акылга зәгыйф инвалид бала йортында эшләүчеләр дә күргәзмә эшендә иң төп басымны шуңа ясаганнар. Бу аңлашыла. Хәзер кешеләр социаль челтәрләргә, вакыйга урыннарыннан үзләренең рәсемнәрен куярга яраталар. Һәм матурлык һәр чак күзне иркәли. Без менә соламнан, пишәннән кипкән диван ясадык. Һәм инде элеккеге безнең менә самавыр, чәй эчү әйберләре, элеккеге чемоданнар белән, элеккеге тормышны искә төшерү өчен менә шулай итеп фотозон ясадык. Кабак эшләмәләреннән тулы табын, аларны Байлар сабасының Балачак балалар бакчасы коллективы ясаган. Бәйгегә балалар һәм әти-әниләр көче белән булдырылган бай күргәзмәләрендә алып чыкканнар. Иң түрдә дәү кабак, аны тәрбияче апайлар бакча биләмәсендә җәй буе үзләре карап үстергәннәр. Безнең инде монда берничә төрле аспектта эшләргә тырыштык, һәм безнең иң күзне җәлеп иткән әйбер ул безнең гжель белән эшләү. Моңа кадәр әле кабак бәйрәмендә мондый төр эшләрне күргән булмады. Бу инде бик нечкәлек, зауык белән һәм сабырлык белән эшләнә торган әйбер. Һәм инде безнең төп максат итеп кул эшен генә күрсәтү түгел, менә игътибар итсәгез, татар халык орнаментлары бар бит инде. Шушы татар халкын алга этәргән бизәкләрне пропагандалау иде безнең төп максатыбыз. Без инде 41 килолык кабак игътибар иткән булсагыз, инде бик тырышып үстердек. Бу бәйрәмгә инде без бер атна эчендә генә түгел, ел буе әзерләндек. Җәй буе менә шушы кабакка бакчабызда сулар сибеп, карап үстереп, менә Аллага шөкер шушы бәйрәмгә алып килеп җиткерә алдык. Бүген менә шулай һәр тарафта кабак тантана итте. Һәм иң дәү кабакларга да урын сәхнә түреннән бирелде. Чыгыш ясаучы үзешчәннәр аларга карап үзләренең җыр биюләрен, шигырьләрен бүләк итте. Теләче районыннан Ләлә Ибраева кабак турында үзе язган шигырен сөйләде. Ул әле бакчасында үстергән иң зур кабагын да алып килгән. Ел сайын киләбез, бик теләп катнашабыз, зур кабаклар үстерәбез. Аллага шөкер, менә шушы бәйрәмне оештырган җитәкчеләргә һәм дә инде ярдәмчеләргә бик зур рәхмәт. Бу менә без 20 километр гына торабыз, име, монда әйбер бер җитә дә юк. Бу искиткеч, шундый матур, монда рәхәтләнеп, шундый яхшы энергия алып кайтабыз, име. Әйтәсем килә, менә кабак бәйрәмнәре Сабада елда кабатлана, тик кабатланмый аның үткәне. Бәхет, шатлык, саулык, biz бик зур җиңүләр алып килсен безгә көткәне. Мин зур кабак белән килдем. Ничә килограмм кабагы? Кабагым минем 34 килограмм. Зуррак була иде. Бу ел бит инде яз көне бик суык булды, әйме? Суык булгач инде кабак чәчәргә туры килде кабакны. Ну барыбер тырыштык. Аллага шөкер, начар булыр дип көтмим результатны. Кабаклы фестиваленең иң зур кабагы Сабада үскән булып чыкты. Балачак балалар бакчасы тәкъдим иткән 42 килограммлык кабак җиңүче. Дөрес ул бәйге юлында 4 килограммын югалткан. Комиссия үлчәвендә 37 килограмм 700 граммны тәшкил итте. Һәм 5000 сум премия иясе балачаклылар булды.
Композициялар арасында мәктәпләрдән Саба гимназиясе, балалар бакчалары арасында Шоколад балалар бакчасы коллективы беренче урында. Авыл җирлекләре һәм учрежденияләр буенча югары утарлылар төп җиңүчеләр. Шигърият номинациясендә Казаннан килгән Лена Жигалова, Әҗердан Шикшенең Зиләйлүк ансамбле беренче урын ияләре. Һәр номинациядә дә беренче эшлек җиңүчеләренә акчалата бүләкләр тапшырылды. Шулай итеп, Кабакбай 2018 республика фестивале тәмам. Һәм бу бер уйлаганда һәвәскәр бакчачыларга, иҗат итәргә яратучыларга, киләсе ярышларга старт бирелде дигән сүз.